Буа районының Исәк ауылы күннән көн үзгәрә. Әле кайчан күркә сыйыр фермалары ачылып эшли башлаган иде. Бу җәй авыл тагын да жанланып китте. Сәбәбе нидә икән? Исәктән Мөршидә Җихан репортажы. Тирән тамырлы тарихы бар дип әйтеп булмый Исәк авылының. Әмма гомер бакый хезмәт сөючән, үз максатына ирешүчән халык яши биредә. Әлегә авыл 1686 елдан мәгълүм. Халык саны рус-татар земство мәктәбе ачылган чорда 1200-дән артса, хәзер әлбәттә шактый кимегән. Әмма шөкер бар. Хан шундагы җитта тордым. Мин шушы авылда туып үстек, шушында калдык. Исәк авылы матур, тату яшәдек, гомер буе. Авылда эшләгән кешегә эш бар. Яшәп була, Аллага шөкер. Минем ике малаем авылда, икесе дә фермерларда эшлиләр кырда. Гөлнур апа авылның элеккедән Махыш дип йөртелгән урамында яши. Алар өеннән ерак түгел өр-яңа йорт өлгерткәннәр. Димәк, җир кеше тарта. Әйтәләр бит әле, җан тартмаса, кан тарта дип. Күрәсең, яши дөньяны күбрәк таныган сайын кеше нәсел, нигез тамырлары кадерен күбрәк аңлый башлый. Искечә Шәрәбә, хәзер яр буе дип аталган урамда Закировлар нәселе яшәгән кичкенә генә йорт бар. Анда авылның ак әбисе Гөлбахар апа яшәп бакыйлыкка күчкән. Аның вәсиятен үтәп, йозак нәсе нигезгә җан кергән. 60 жыл инде мин монда кайтып торам. Жыл сайын. 60 жыл. Моны шушы җыртны инде апа бик матур үзе дә карады. Миңа да кушты шулай. Кызым ди, бу җыртны ташламагыз. Кайтып шунда балаларына кайтып, нукларыңна ап кайтып торырсыз диде. Гөлнур апа Мәскәүдә яши. Исәккә кызлары Елена һәм Римма белән җәйләрен генә кайтып йөри. Балалары белән авылда төп нигезне бетермәскә яңартырга киңәшләшкәннәр. Эш мунчадан башланган. Быел инде җир җимертеп 2 катлы йорт төзеп яталар. Кызы төп прораб дисәк тә була. Елена профессиональ спортчы. Америкада яши. Аның үзенең шәхси акробатика студиясе бар. Бу аның матди чыганагы, әмма рухи чыганак авылда, Исәктә ди Елена. Хоть я и живу там уже больше 25 лет и работаю. 25 ел читтә яшәсәм дә миңа Исәк авылы бик якын. Мин монда җәйләрен кайтайдым. Бу безнең нигез оябыз. Гөлбахар әбидән калган өйне дә сүтмибез. Истәлек булып калсын. Минемчә безнең авыл ул җәннәт бакчасы кебек урын. Балаларыма да бик ошый. Еленаның тора-бара җәйләрен генә түгел, озаккарак та кайтырга теләге бар. Авыл үзгәрә, мөмкинлекләр арта ди. Мне кажется, Исәктә яшәүче кешеләр дә бик гади, ярдәмчел, әле авыл рухы сүнмәгән. Елена хаклы, Исәктә үзгәреш чоры. Моны монда мәчет, монда азан әйтәләр. Монда миңа бик күңелле, минем монда күңелем жал итә. Бу урамда 4 гаиләгә өр-яңа йорт төзелеше бара. Аннан тышта Исәктә туып озак еллар Тат Агропромстрой оешмасын җитәкләүче абруйлы шәхес Ирек Закиров башлангычында мәктәп бинасының бер ягында авылга кайтып яшәргә теләүчеләргә фатирлар төзелде. Исәккә илтүче юлларда да эш кайный. Күрше Әнкәбәдән 3 чакрым тирәсе юлга асфальт түшәлә. Заманында нәкъ менә шул юлсызлык авылдан калага китәргә мәҗбүр иткән иде бит исәклеләрне. Халык теленә Исәккә тиздән мәдәният йорты да салына дип кергән. Халык әйтсә, хак әйтә ул. Моны шул клубында салдырсалар, бик әйбәт булыр яшьләргә. Мәдәният йорты ачылу халыкара класслы спорт мастеры Мисс Рок-н-ролл Россия исеменә лаек булган Еленага үз студиясын Исәктә дә ачарга этәргеч бирер бәлки. Норт Майами Биштан Исәкнең кай җире ким? Фәрит Җәләли, Мөршидә Җихан, Татарстан яңалыклары.